Исәнмесез турыдан туры эфирда Татарстан хәбәрләре, студияда Айгөл Бәдретдинова бүген программада. Энергетика өлкәсендәге иң заманча алымнар һәм хәл ителәсе мәсьәләләр турында бер мәйданга җыелып фикер алыштылар. У нас добрая традиция проводить такое большое мероприятие, выставку. Халыкара форумдагы күргәзмәне Илдар Сафиуллин да күреп кайтты. Бүген Татарстанның 50-гә якын егете ватан алдында бурычларын үтәргә китте. Әтиәниләр иң әйбәт теләкләр белән әйттеләр инде, улым исән-сау барып кайтты. Нинди саклык чаралары күрелә. Егетләр юлга нинди кәеф белән кузгалды. Егетләргә Руслан Хсендинов та уңышлар теләп кайтты. Казанда чисталык 2 айлыгы дәвам итә. Чиста булсын өчен, үзебезгә балаларга чиста булсын өчен. Казан халкы шәһәр күләм өмәдә катнашырга әзерме? Бу хакта тулырак Илгиз Шәкүров. Татар телен үстерүдә тагын бер мөһим проект. Милли мультфильм фестиваленең тәбрикләү тантанасында Шулпан Касыймов да катнашты. Бүген Казан Экспо күргәзмәләр үзәгендә энергияне нәтиҗәле файдалану һәм табигатьне саклау буенча халыкара форум ачылды. Ул ягулык энергетика өлкәсендә ел вакыйгасына тиңләрлек чара. Монда Россиянең 14 төбәгеннән 1000-гә якын делегат катнаша. Үз эшләнмәләрен, проектларын 9 чит илдән алып килгәннәр. Алар энергияне куллануны киметү, үсеш планнары, газ мотор ягулыгы базарын үстерү, энергетика комплексын цифрлаштыруга кагыла. Ачылыш тантанасында президент Рөстәм Миңнеханов һәм илнең энергетика министры урынбасары Михаил Иванов катнашты. Һәр нәрсәнең кадерен белергә өндәүче халыкара форумда Илдар Сафиуллин эшләде. И под аплодисменты всех присутствующих форум объявляется открытым. Бүгенге чарада катнашучыларның саны 1000-нән артык. 50 оешма үзенең хезмәтен тәкъдим итә. Менә мәсәлән, әлеге робот иң катлаулы һәм авыр төгәл эшләрдә кешеләрнең хезмәтен җиңеләйтергә сәләтле. Игътибар итсәк, анда менә шундый шәркәләр куйган һәм алар беркайда беркетелмәгән. Аның никадәр төгәл булуын менә шуннан да аңларга мөмкин. Әлеге технологиялар белән президент Рөстәм Миңнехановны таныштыралар. Бу робот җитештерү куәтен арттырырга мөмкинлек биргән. Ул кеше хезмәтен алыштыра. Шул ук вакытта электр энергиясе дә күп кулланылмый, табигатькә дә зыян килмәй. Бу установкалар кулланылар заводларда, нефть, газ, химия, металлургия, бүтән промышленный объектларда инде. Күргәзмәдә катнашырга Россиянең сәүдә сәнәгать министры урынбасары Михаил Иванов килде. Ул республиканың бу өлкәдәге эшчәнлеге белән аерым таныша. Ачылыш тантанасында Рөстәм Миңнеханов билгеләп үткәнчә, Татарстан энергияны сакчыл куллануга зур игътибар бирә. И у нас добрая традиция проводить вот такое большое мероприятие, выставку. Прекрасная такая площадка, она своеобразная. Здесь и бизнес, здесь и регион, интересы региона. Все это совмещено. Реализация принципов энергоэффективности. Энергияны нәтиҗәле итеп куллану алымнарын керткәндә түләүләр кими. Бу факторларның барсында кичә Россия президенты Владимир Путин үз юлламасында әйтте. Татарстанның бу мөһим мәсьәләләрне хәл итүдә алдынгы булып торуы аеруча сөенечле. Республика хөкүмәте утырышында билгеләп үтелгәнчә, бүген Татарстан илнең 2024 елга кадәр билгеләнгән энергетика стратегиясе планын алдан үти. Бу республикада энергия станцияларын яңартуның уңай нәтиҗәсе. Республика 2030 елга кадәр тулай эчке продукт җитештерүгә кулланыла торган энергия күләмен 3тән 1 өлешкә киметергә җыена. Максатчан эшләгәндә 2024 елга 24,18% булачак. Тулаем региональ продуктның энергия сыйдырышлыгы кимү пандемия вакытында энергия ресурсларын шактый аз куллануга бәйле. Форумда мисаллар белән таныштылар. Әлмәт районында соңгы 5 елда энергияны сакчыл куллану программасы буенча судан файдалануны 17%-ка, электр энергиясын 28%-ка киметә алганнар. Было принято решение. Без махсус комиссия булдырдык һәм андагы белгечләр бюджет оешмаларына барып исәп-хисап җиһазларын тикшерде, анализ ясадылар. Нәтиҗәдә 12 миллион сум акча янга калды. Кайбер оешмаларда счетчикларның гомумән тикшерелмәгән булуы ачыкланды. Энергияны куллану нормадан 40%-ка артып киткән. Кайбер очракларда биналарның тузган булуы һәм эшкә җавапсыз карау да моның сәбәбе булган. Президент Республики Татарстан Рустам Нургалевич Миңнеханов. Бүген форумда Рөстәм Миңнеханов Магадан өлкәсе башлыгы Сергей Носов белән төбәкләр арасындагы мөнәсәбәтләрне ныгыту буенча фикер алышты. Үзара хезмәттәшлек турында килешү дә имзаланды. Халыкара форум иртәгә төгәлләнәчәк. Илдар Сафиуллин, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы.
Бу темага чыгарылыш барышында без әйләнеп кайтырбыз әле, хәзер башка яңалыкларга. Шуп реформасын үзгәртергә кирәк. Эшмәкәрләрнең бу фикере белән төбәк операторлары да килешә. Бүген алар иҗтимагый палатага түгәрәк өстәлгә җыелды. Борчыган сорауларын депутатлар Россия иҗтимагый палатасы, министрлык, шәһәр башкарма комитеты вәкилләренә җиткерәләр. Эшмәкәрләрнең төп ризасызлыгы шуп бәясе. Нормативлар алтынга тиң диләр, алар шуп чыгару күләменә карап түләргә тели. Тагын бер проблема — контейнерлар җитмәү. Шунлыктан шупны вакытында чыгармыйлар. Хәзер республикада 10 000 шуп контейнеры исәпләнә. Төзелеш министрлыгында әйтүләренчә, тагын 7 000 кирәк. Иҗтимагый палата вәкилләре каты көнкүреш калдыкларын чыгару системасын камилләштерү кирәклеген таный. Татарстанда ишегаллар һәм йорт яны территорияләрен төзекләндерү буенча онлайн тавыш бирү башлана. Республика халкы ремонт кирәк дип санаган парк һәм мәйданнарны үзе сайлаячак. Исемлектә 201 җәмәгать урыны һәм республика районнарындагы 5 000-га якын йорт яны мәйданы. Нәтиҗәдә 200 ишегалды билгеләнәчәк һәм алар 2022-2024 елда президент программасы буенча төзекләндереләчәк. Тавыш биргәндә шулай ук Казансу елгасының яр буенда нәрсәләр үзгәртергә кирәклеген сайлап булачак. Быел яр буендагы 5 паркның проекты әзерләнер дип көтелә. Барысы бергә Казансу буенда 12 парк төзү планлаштырыла. Онлайн тавыш бирү 26 апрельдә башлана һәм 30 майга кадәр дәвам итәчәк. Үз фикерләрегезне Татарстан дәүләт хезмәтләре порталы мобиль кушымта аша яки күп функцияле үзәкләргә барып белдергә мөмкин. Объекты в большинстве своем уже востребованы у горожан. Исемлектәге объектлар халык өчен күптән кирәк, яки төзекләндерүгә мохтаҗ. Мәсәлән, Салават күпре трак комплексында парк, Яшел үзәндәге Комаров урамы, бу урыннарны киләчәктә туристлык маршрутына да кертергә мөмкин булачак. Бүген Рөстәм Миңнеханов төзелеше озакка сузылган күп фатирлы торак йортларда эш барышы белән танышты. Әйтик, Достоевский урамы 57-нче йортка 2003 елда ук нигез салынган, ул 2005 елда тапшырылырга тиеш була. Әмма төзелеш оешмасы бөлгенлеккә төшеп, эш туктала. МЧС трак комплексы йортлары белән дә шуңа охшаш хәл. Проблемалы объектларны Татарстанның өлешләп түләүчеләрнең хокукларын яклау фондына тапшыралар. Хәзер алар федераль һәм республика акчасына төзелә. Рөстәм Миңнехановка 2 йорт апрель ахырында тапшырылырга тиеш диделәр. Тагын икесен җәй ахырына төзеп бетергә шандыралар. 6 миллиард дип әйтәсез. Монда ничек? Монда 3 миллиард 600 миллион кредит алды. Так. Күпме сметная стоимость? 6 миллиард 200 миллион. Вот, 6 3 дом, да? 4 дом. Рөстәм Миңнеханов шулай ук Вознесенская һәм Оренбург трактларында юл чаты төзелешен карады. Шәһәр үзәгендә президентка Казан Изге Ана иконасы соборын күрсәттеләр. Ул территорияны карагач әйләнә тирәсен төзекләндерүгә дә игътибар итәргә кушты. Татарстанда язгы чакырылыш дәвам итә. Бүген Казанда 49 егетне армиягә озаттылар. 15 июльгә кадәр 3000-дән артык Татарстан егете солдат коешын буачак. Аңа кадәр коронавирус белән бәйле рәвештә һәммәсе 2 мәртәбә ПЦР-тест тапшырырга тиеш. Шушы шартларда авылларда озату кичәләре узганмы? Егетләрне кочаклап саубуллашырга ярыймы? Руслан Хысындинов күреп кайтты. Здравствуйте, товарищи татарстанцы! Патриотта бүген 49 егет юлга кузгалыр алдыннан аларга Татарстан хәрби комиссары Сергей Погодин теләкләрен җиткерде. Должны с честью отслужить, чтобы не было нам стыдно за каждого из вас. Илдә пандемия сәбәпле хәрби комиссариатларда саклык чаралары күрелә. Йөзләрдә битлек, һәр кайда антисептиклар куелган. Егетләр 2 тапкыр ПЦР-тест биргән. Тестирование проходит в районах. Хәрби хезмәткә чакырылучылар тестны башта үзләренең районнарында, аннары монда тапшыралар. Моның өчен бүлмәләрне җиһазландырдык. Автобуслар юлга кузгалыр алдыннан аларның салон махсус сыйкча белән эшкәртеп чыгалар. Бүгенге солдатлар Саратов өлкәсенә китә. Алар ракета гаскәрләрендә хезмәт итәчәк. Алда егетләрне 14 сәгатьлек юл көтә. Патриот үзәгеннән аларны озатучы юк. Кичәләр торган җирләрендә генә узган. Продлар үткәрдек, авыл гореф-гадәтләренә ияләштереп, гармуннар уйнап, авылларны бер уратып, шундый продлар үткәрдек. Озату кичәсе булды. Әтиәниләр иң әйбәт теләкләр белән әйттеләр инде. Улым исән-сау барып кайтты. Үзенең теләкләре хис кичерү буенча шул бер елны әйбәт исән-сау гына хезмәт итеп кайтырга язсын иде. Бөтен родственниклар белән җыелышып утырдык. Бик әйбәт озаттылар инде. Физкультураны ярата димәге. 13 елда бокс белән заниматься иткәнем бер ел. Быел язгы чакырылыш барышында Татарстанның 3000 егете ватан алдында бурычларын үтәргә китәчәк. Алар Самара, Саратов, Архангельск өлкәләрендә хезмәт итәчәк. Апрель ахырына кадәр Татарстанның тагын 100 егете солдат кайышы буачак. Руслан Хысындинов, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы.
Узын кыштан соң Казан урамнарын тәртипкә китерү дәвам итә. Без төрле хезмәтләрнең юллардагы чокырларны ямаулары, һәйкәлләрне чистартулары турында сөйләгән идек инде. Бүген исә башкалада юлларны юа башладылар. Бу эш берничә этапта башкарыла. Мэриядә хәбәр итүләренчә, көн сайын моның өчен 200-дән артык техника һәм шул хәдәр үк эшче җәлеп ителәчәк. 24 апрельдә башкалада шәһәр күләм өмә көтелә. Казан халкында чыгарга җыенамы? Башкаладагы чисталык 2 айлыгы барышы турында Илгиз Шәкүров. Узын кыштан соң Казан урамнарын тәртипкә китерү апрель башыннан ук бара. Бүген менә кабат шәһәр буенча 200 техника һәм шул ук кадәр кеше эшләде. Юлларны чистарту берничә этапта уза. Карбышев урамына эшкә әле чыкканнар гына. Юлларны агач ботаклары һәм чүп-чардан арындыралар. Монсы инде Даурия урамы биредә эшләрнең икенче этабы бара. Аны Бродвей исемле машина башкара. Ул майдадырга охшаган дип шаярта хезмәткәрләр. Бу техника нигездә җәяүлеләр өчен юлларны чистарта. Зорга урамында исә зур техника эшли. Биредә юлларны чистартуны бүген төгәлләделәр. Башта юл читендә җыелган туфракны себерделәр. Аннан соң барсында су белән юдырып чыктылар. Срок до 25 апреля все основные дороги. 25 апрельгә кадәр Казандагы барлык төп юллар да тәртипкә китереләчәк. Юл буендагы коймаларны, билгеләрне тукталышларында читләтеп узмыйбыз. Бираздан чирәм үскән урыннарны да чистартачакбыз. Бүген Җиңү проспекты һәм Сахаров урамнары киселешендә урнашкан тавыштан саклау экраннарын да юдылар. Шәһәр буенча аларның барысы да чистартылачак. Инде иртәгәдән соң Казанда зур шәһәр күләм өмә үтәчәк. Парк һәм скверлар ишек алларына теләгән һәр кешене чакыралар. Перчатка һәм эш коралларын бушка бирергә вәгъдә итәләр. Казан халкы шимбә өмәсендә катнашырга әзерме? Атна сайын чыгаралар. Агачлар утыртайдык. Хәзер инде алай юк бит инде. Вообще надо... Өмәләрдә катнашуына аз табигатьне саклауны чын күңелдән теләргә кирәк. Уже был субботники. Мин бу ел өмәдә катнаштым инде, тагын барырга кирәк булса карарбыз. Чыгыз, мотор булсын, шәһәрләр чиста булсын. Шәһәр күләмендәге өмә турында тулырак мәгълүмат Казан мэриясе сайтына урнаштырылган. Илгиз Шәкүров, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Бүген Владимир Ильич Ленин туган көн. Ул 151 ел элек дөньяга килгән. Башкаланың Ирек мәйданында урнашкан һәйкәл янына иртән коммунистлар җыелды. Кулларында кызыл әләмнәр. Алар һәйкәлгә кәнәфер чәчәкләре салды. Быелгы туган көнне юлбашчының һәйкәлен яңарттылар. Ленинны Ирек мәйданына 54 елда куйган булалар. Шуннан бирле 66 ел буе бер генә тапкыр да төзекләндерелмәгән. Монда төрле елларда коммунистларның митинг демонстрацияләре, 90 елга азатлык җыеннары, республиканың төп бәйрәмнәре уздырыла. Һәйкәлдән бигрәк ремонт аның нигезенә кирәк булган. Шуңа сынны алып постаментын сүттеләр, плитәләрен тәртипкә китерделәр һәм яңадан җыеп куйдылар. Это уникальная реставрация. Бу бик үзенчәлекле эш булды. Әлеге кызыл таш элек Карелиядә генә чыгарыла торган алсу кварцит. Хәзер алар чимал җитештерми, шуңа 830лап детальне үзебез яңартып, элеккеге урынына кайтардык. Бүген безнең өчен зур бәйрәм көне. Бүген Ленинның туган көне, 151 ел. Менә без бу мотор һәйкәл янында басып торабыз. Ул һәйкәлне реставрация ясадылар. Ленинга без ничек карасак та инде, нинди карашлары булса да, безнең ул тарихыбыз булып тора. Букмекерлар һәм компьютер осталары коронавирус китереп чыгарган кризис вакытында көннәр акча эшли алган. Пандемия чорында Россиянең кайсы оешмалары керемсез кала, кайсылары уңышлы эшләвен дәвам итә. Бу хакта тулырак Реальное время интернет газетасыннан укыгыз. Без кабат көннең төп темасына Казанда ачылган халыкара форумга әйләнеп кайтабыз. Ул энергияне нәтиҗәле файдаланып, табигатьне саклауга багышлана. Монда 80 оешма үз эш алымнарын тәкъдим итте. Газ ягулыгы кулланып, аның нәтиҗәлелеген арттыруда ТГК 16 предприятиесе югары күрсәткечләргә ирешкән. 306 гигаватт в России у нас много ниже. Бу сон компаниянең технология һәм экология мәсьәләләрен тулаем рәвештә хәл итү нәтиҗәсе. ТФНК белән берлектә ТГК 16 оешмасы республика өчен үзенчәлекле проектны гамәлгә ашыра. Түбән Кама электр станциясында моңа кадәр факелларда яндырыла торган газны җылылык электр үзәге өчен ягулык итеп куллана башлаганнар. Нәтиҗәдә икътисади файда һәм әйләнә тирәгә чыгаручы зарарлы матдәләр күләме кими. Одна из самых энергоэффективных. Безнең компания Россиядә, хәтта Европада энергияне иң нәтиҗәле кулланучылардан. Чөнки газ җайланмаларында мондый күрсәткечкә ирешүе кыен, бу пар, җылылык һәм электр энергиясе өчен тарифларны арттырмау мөмкинлеге бирә. Түбән Кама җылылык электр станциясында җиһазларны сынап карыйлар. Ягулык газын табигый газ катнашмасында яндырганда нормадан тайпылышлар булмау ачыклана. Энергетика җайланмаларының нәтиҗәлелеге арта.
Проект ТГК-16 һәм Таиф НК җәмгыятьләренең рентабельлеген артырып кына калмый, янучан газлар факел җайланмаларына азрак чыга башлый. Шул рәвешле әйләнә-тирә мөхиткә зыянны киметү мөмкинлеге барлыкка килә. Радик Имаев, Александр Лобанов, Яңа Гасыр каналы. Казан Оргсинтез факел җайланмаларын яңартып әйләнә-тирәгә тәэсирне киметәм. Предприятие әлеге проектын бүген энергия ресурсларының нәтиҗәле файдалану буенча халыкара күргәзмәдә тәкъдим итте. Вместо подачи пара мы сконструировали подачу воздуха. Казан Оргсинтез бер юлы 3 факелны яңарта. Проектның максаты энергия куллануны һәм әйләнә-тирәгә тәэсирне киметү. Нәтиҗәләр белән бүген президент Рөстәм Миңнеханов һәм Россия сәнәгать һәм сәүдә министры орынбасары Михаил Иванов та танышты. Проектны бәяләделәр дә. Күргәзмәдә узган энергияны сакчыл куллану җиһазлары һәм технологияләр конкурсында ул гран-прига лаек. Дипломом гран-при награждается публичное акционерное общество «Казань Оргсинтез». Факел җайланмалары предприятиеләрдә газны төтенсез ягу өчен кулланыла. Яңартылган системада пар урынына һава кулланалар. Шуның хисабына газларны утилләштерүдә югары нәтиҗәләргә ирешелә. Җыллык энергиясенә еллык экономия 50 000 гигакалорийдан арта, 1500 тонна ягулык газы янга кала. Иң мөһиме, газлар тулысынча төтенсез яна башлый һәм нәтиҗә буларак әйләнә-тирәгә йогынты сизелерлек кими. Гөлнар Сайфетдинова, Александр Лобанов, Яңа Гасыр каналы. Авылларның үсеше әйләнә-тирәне төзекләндерү һәм яшьләргә ярдәм итү. Татарстанда Бердәм Россия партиясе праймеризында катнашучылар халык белән очраша һәм анда әлеге темалар күтәрелә. Бу көннәрдә утырышлар Әлмәт, Нурлат һәм Мамадыш районнарында узды. Кандидатлыкка дәгъва кылучылар үзләре турында сөйләде. Программалар белән таныштырды, кызыксындырган сорауларга җавап бирде. Необходимым считаю введение обязательного предмета, связанного с начальной военной подготовкой. Тимур Хайрнасов Әлмәттәге праймеризның иң яшь катнашучысы. Шуңа программасы да яшьләр тормышына кагыла. Күбесенчә хәзерге яшьлек, молодежь дип әйтим инде. Аны һәр яктан, төрле яктан воспитывать кирәк. Әлмәттә халык белән 6 кеше аралашты. Башта 3 минут үзләре турында сөйлиләр, программалары белән таныштыралар, халык сорауларына җавап бирәләр. Аксубай районы башлыгы Камил Гыйльманов шәһәрләр үсешенә игътибар итте. Яшьләр авылдан шәһәрләргә китмәсен өчен авылларда эш урыннары һәм мөмкинлекләр кирәк ди. Катнашучыларның сораулары да шул хакта иде. Кандидаты были интересные. Кандидатлар кызыксындыра белә, бигрәк тә яшьләр. Село был вопрос затронутый, очень такой. Авыл турында сорау күтәрелде. Кызык тема. Авылдан чыннан да бик күп нәрсә тора. Үзегез укытучы буларак, менә мәгариф системасында укытучыларның эшен җиңеләйтер өчен нинди яңа ысуллар, нинди яңа методикалар китерегез? Хезмәт хакы, эш урыннары һәм ташламалы ипотека. Бу сорауларны инде Мамадыш районында ишетергә мөмкин иде. Кандидатлыкка кандидатлар мондый очрашу кешеләрне борчыган мәсьәләләр белән якынрак танышырга мөмкинлек бирә ди. Үзебезнең белгән белемебезне, җыган тәҗрибәбезне халык белән уртаклашырга, халыкка ярдәм итәргә инде вакыт җиткәндер. Мин үземнең яшьләрдә эшләп, халык хуҗалыгын Мамадышлыларны истәмә белем бирүче укытучыларның хезмәт хакы түбән булу, туган тел мәсьәләләре, киләчәккә планнар кызыксындыра. Быел менә карагыз, нинди федераль программаларга килдегез. Анда инде якынрак булгач, һичшиксез менә сүз бирәм, һәрбер нәрсәне мөмкинлекне файдаланып, районны даже менә тагын да үстерүдә программалар кертеп, тагын да финанслар буенча үземне бөтен көчемне куеп эшләячәкмен. Я думаю, что тоже вместе подумаем. Районнарны үстерү мөмкинлекләре турында Нурлат районында да сөйләштеләр. Праймеризда катнашучылар биредә яшьләрнең һөнәр сайлавы, республикага инвестицияләр кертү, белем бирү системасындагы проблемаларга тукталды. Мин үзем шәхсән балалар һәм яшьләр белән эшлим, һәм аларның укыту системасында яңарышлар кертү. Бу беренчедән әлбәттә. Ягъни менә балалар безнең бәләкәй булганда алар балалар бакчасында, аннары мәктәпкә баралар, югары уку йортларына, һәм һәрберсендә үз системасы бар. Аны төгәл бер система итәргә кирәк. Әлеге фикер һәм тәкъдимнәрдән Бердәм Россия партиясе халык программасы булдырырга җыена. Бу очрашуларда безнең ишегалды программасы хакында да сөйләшәләр. Бүген очрашулар Казан белән Яшелүзәндә уза. Алдан тавыш бирү нәтиҗәсе буенча Дәүләт Думасына депутатлыкка кандидатлар исемлеге төзеләчәк. Әлмәт, Мамадыш һәм Нурлат районнарыннан Рания Абдрахманова, Филүзә Хәмидуллина, Ирек Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы. Бүген Казанда Милли мультфест Республика балалар кинофестивалендә җиңүчеләрне бүләкләделәр. Конкурска 400-гә якын иҗади эш кабул иткәннәр. Катнашучылар татар телендә кыска метражлы фильм, мультфильм һәм компьютер уеннары төшереп җибәргә тиеш була. Аларның роликларына Союз мультфильм оешмасы җитәкчесе дә зур бәя биргән. Бу проект Татарстан президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән оештырыла. Җиңүчеләрне Чулпан Касыймова да күреп кайтты.
Яшьлек маҗаралары мультфильмы татарча анимацион фильмнар номинациясендә җиңә. Идеясын Кояшкай балалар бакчасы тәрбиячеләре уйлап чыгарган. Читек үзенең парын эзләп җир шарының бөтен илендә була. Соңыннан аны Татарстанда таба. Мультгеройларны ясадык, пластилиннан рәсемнәр ясадык. Озвучкага инде тавыш куер өчен балалар белән репетициялар ясап, шушы мультигыбыз килеп чыкты инде. Сарман районы Җәлил авылы детвора студиясе кыска метражлы фильм номинациясе җиңүчеләре. Алар күренмәс фильмын тәкъдим итә. Темасында бүгенге көн кадагына туры китереп сайлаганнар. Балалар интернетта утыра дип без барыбыз да әйтәбез һәрвакыт, бит. Менә балалар күзләре белән үз әтиәниләрен, хәзерге заманда үз әниләрен күрсен өчен шундый идеяга килдек без. Милли мультфест балалар республика фестивале быел беренче тапкыр гына үткәрелсә дә 400 эш кабул итәләр. Хәтта өстәмә номинацияләр уйлап табарга туры килде ди оештыручылар. Мәсәлән, балалар фольклоры номинациясен беренче урынны яулаучыларга 100 мең сумлык сертификатлар тапшырылды. Шаян ТВ каналы да тамашачы мәхәббәте бүләге булдыра. Эшләр белән таныштык, бик күп кенә балалар белән таныштык. Алар безнең Шаян ТВ студиясына кунакка килделәр. Шаян ТВ студиясының эшчәнлеге белән таныштылар. Фестиваль Татарстан президенты кашындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән оештырыла. IT-технологиялар заманы шул ук вакытта балаларны бит сәнгатькә, иҗатка тарту һәм шул вакытта ул иҗат җимешенә синең ниндидер тәрбия мәгънәсе салу ул бик мөһим. Без бөтенебездә бер карапта yüзәбез, балаларны без анда тиядек. Туган тел дип аталсын ул карап һәм гомумән безнең туган телебезне саклар өчен бу бик тә әһәмиятле чара. 40-тан артык шундый студия булган икән, анимацион студия. Мен уйлыйм, хәзер бу фестивальдән соң алар бермә-бер артырлар. Оештыручылар татар телен үстерүгә юнәлтелгән әлеге проектны киләчәктә халыкара дәрәҗәгә күтәрергә планлаштыра. Ә фестивальгә килгән эшләр ел дәвамында Шаян ТВ каналында күрсәтеләчәк. Шулпан Касымов, Вадим Ларионов, Яңа гасыр каналы. Республика ифтары быел 11 майда Казан Экспо халыкара күргәзмәләр үзәгендә оештырылачак. Анда мохтаҗлар, аз керемле кешеләр, җитәкчеләр, эшмәкәрләр, төрле төбәкләрдән кунаклар чакырылган. 5000гә якын кеше килер дип көтелә. 2019 елда Барс Арена стадионында узган республика ифтарында 20 мең кеше катнашкан иде. Узган ел пандемия сәбәпле ифтар кеше җыеп үткәрелмәде. Быел мәҗлесне оештыручылар мохтаҗларга авыз ачу өчен азык-төлек җыелмалары да таратачак. Бүген Казанның үзәк урамында юл хәрәкәте тукталып торды. Кремльне күрим дисәң, җәяү барасы. Әмма бүген йөгерергә теләк белдерүчеләр күбрәк иде. 600 кеше Республика Татарстан газетасы бүләген алыр өчен эстафетага чыкты. Бу йөгерешне алар Юрий Гагаринның космоска очуына 60 ел тулуга багышладылар. КФУның төп бинасыннан Кремльгә кадәр ара 6 өлешкә бүленгән. Эстафетада мәктәп укучылары, студентлар, эшләүче яшьләр, ветераннар катнашты. Савелий Павлов, Суворов училищесы укучысы. Просто места не было рядом. Эстафета таягын тапшырганда урын аз иде. Килеп бәрелдем, егылдым, әмма таякны тапшырдым. Попробовать свои силы, естественно. Үз кешеңне сынап карау мөмкинлеге бу районда, шәһәрдә мин ничәнче булып килә алам. Миңа шул кызык. Быел Республика Татарстан газетасы оештырган эстафета үз тарихында 80-нче булырга тиеш иде, әмма узган ел пандемия сәбәпле уздырылмады. Аның тарихы 1942 елдан башлана. Ул чакта Бөек Ватан сугышына китүче бабаларыбыз башлап җибәргән. Участники этой эстафеты в полной боевой выкладке. Алар бу эстафетаны хәрби киемнәрдән, шинельдән, противогаздан, кулларына винтовка тотып йөгерә. Шуннан туп-туры фронтка юл тотканнар. Бүгенге эстафетаны Юрий Гагаринның космоска очуына 60 ел тулуга багышладылар. Бүтән халыкның шул көндә шатланып, бай матур көне ул үзе. Шатланып, берсен тәбрикләп, кем икән ул Гагарин? Ничек булды, оча алды икән дип сораулары хәзер көндә дә минем истә калган үзе. Безнең авылда Гагарин бәйрәменә һәр вакыт концертлар куя идек. Олы кешеләрне чакырып, клубларга барып, Гагаринның туган ышкан көне дип шундый бәйрәм шикелле бик күңелле үтә торган иде без яшь чакта, кичкенә чакта. Быел йөгерешкә 600 кеше чыкса, юбилей елында халык тагы да күбрәк җыелыр дип өметләнәләр. Алия Хайретдинова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа гасыр каналы. Әлегә шундый аңлыклар иде, кичләрегез матур үтсен, исән мин булыгыз. Татарлыктан татар һич гар итәрме? Кеше исмене инкар итәрме? Татарлыкта татар угылы татармын. Татар түгел диме? Башың ватармын. Дәртмән.
Спорт живет в каждом из нас. Это неотъемлемая часть нашей жизни. Мы занимаемся спортом с самого детства. Для одних это хобби, для других – профессия. Но независимо от нашего выбора, занимаясь спортом, мы становимся сильнее и достигаем побед над собой. Казань Оргсинтез. Развивая спорт, развиваем людей. Жить лучше – это искать возможности для большего. Это до 2 миллионов рублей под 6,9%. Акбарсбанк. Живите лучше. Эй, гражданина, ты туда не ходи, ты в Nissan иди. Там скидка 350 тысяч и резина в подарок. Спешите в автоцентр РРТ. 4 пятерки, 3 единицы. Каждый сам решает, что лучше. Весомый процент на остаток и бонусные мили. Кэшбэк настоящим золотом за все покупки. Бонусы на заправках и в такси. Все карты от Акбарсбанка созданы для лучшей жизни. А вы выбираете свою. Лучшую именно для вас. Живите лучше. Акбарсбанк. В РРТ Автомаркет есть автомобиль для каждого. Выгода до 150 тысяч рублей. Подробнее 320101 и на Чуйкова 54Б. Ихтибар, Татарстанның халық артисты Виталий Агапов һәм аның иҗатташ дуслары 60 яшьтә тулып китте исемле концерт программасын тәкъдим итәләр. Сезне 30 май Пирамида концерт залында көтеп калабыз. Яшьлек 6+. Күңел берлән сиян бәхтен татарның. Күрергә җанлылык вакытын татарның. Татар бәхете өчен мин җан атармын. Татар бит мин. Үзем дә чын татармын. Габдулла Тукай. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышым сезнең гәнәшнең мәгълүматыннан башлыйбыз. Ремонт яки техника алырга планлаштырасызмы? Ашыгыч рәвештә акча кирәкме? Акбарсбанктан төрле максатларга акчалата кредитка гаризаны онлайн биреп, 5 минут эчендә җавап алыгыз. Жить лучше – это искать возможности для большего. Это до 2 миллионов рублей под 6,9%. Акбарсбанк. Живите лучше. Яндекс погода мәгълүматы буенча җумһуриятыбызда циклон хөкем сөрә. Көньяк көнчыгышта Бөгелмә Баулазна кайда болытлы, яңгыр явачак, 13 градус җылы. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама ярчалы, Алабугада сүрән көн температура 16 градус. Төньяктан Актаныш Агырҗы Менделеевскида аязучан болытлы һава 15 градус җылы. Төньяк көнбатыштан Арча-Кукмара Балтачта явым-төшемнәр көтелми 14 градуска кадәр җылы. Көньяк көнбатышта Болгар-Буай Чүпрәлдә болытлы көн, температура 16 градус. Чистая Нурлат Мамадыш Чирмешәндә сүрән көн 15 градус җылы. Төнлә республикабызда 3 градус. Сезнең өчен яңа бер мәгълүмат. Татарстанның техник инвентаризация бюросыннан мәгълүмат. БТИ РТ.ру рәсми сайты аша заказ биргәндә 10% ташлама алыгыз. Стойте! Если делать по уму, в БТИ пора ему и ему. Решение спорных вопросов и определение границ по закону. Понятные границы вашего участка с документами. БТИ Республики Татарстан. Если делать по уму. Вздувшиеся вены, отеки, тяжесть в ногах – это признак варикоза. Образование тромбов – его грозное осложнение. Но решение есть. В клинике варикоза нет на Достоевского акция. Консультация флеболога и УЗИ вен со скидкой 50%. 212 20 40. Варикозны тиз авыртусыз һәм операциясыз дәвалыйбыз. Варикозы нет лазерлы хирургия клиникасы. Казан шәһәре Достоевский урамы 40-нчы йорт. Мәркәзебез Казанда болытлы һава, кыска вакытлы яңгыр явачак, көндез 13-15 градус җылы. Җил көнбатыштан уртача тизлектә вакыты белән көчәя. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 759 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 68%. Җирнең магнит кыры тыныч. Һава торыш турында әлегә менә шулар иде. Исән-имин булыгыз.